Халәттә монда дип ишеттем. Бая гына артыннан гына күреп калдым. Фәрит әфәндене, Мухаммедшинны, бүтәннәрен күрмәгәч, исемләп әйтеп бетерә алмыйм. А то 3 минут вакыт каравыл дип чыгарга да җитми. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи тәгалә ва баракатуһ. Рамазан шәриф мөбарәк булсын. Айларның султаны дип тә әйтәләр Төркиядә. Аллаһның ае бу. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм хәзәри Рамазан, Рамазан аеннан сак була күрегез ди. Поосторожней Рамазан белән ди. Чөнки ул Аллаһның ае ди. 11 ай буена ашыйсыз, эчәсез, киленәсез ди. Пәйгамбәр алейһиссәлам бу айда гына булса да саграк булып ураза тотып үткәрегез. Чөнки бу ай 11 ай буена җыйган гөнаһларның бөтенесен түгеп бетерә. Түгеп бетерә генә түгел, яндыра. Теге мусорны яндырган шикелле. Әле яндырып та шәһәрне чистартып бетерә алмыйбыз тирәләрне. Яңадан җил сызганып эшләгәч инде. Бу